Сәлем дуслар, сіз лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Сезне кышның соңгы атнасында сәламләүмә шиксез шатмын. Билетем суыклар әкрен генә артта кала һәм безне алда матур яз сәламләячәк. Бүген мин сезгә шәп яңалык әзерләдем. Әйе, бүген февраль айы җиңүчесе лайыклы хиты билгеле булачак. Көттегезме? Мин дә көттем. Әмма аңа кадәр сезне 10 катнашучының кызыклы яңалыклары белән таныштырачакмын. Студиябездә шулай ук, дуслар, кунаклар да көтелә. Әйдәгез, башлыйк инде. Билгеле булганча, лайыклы хитта без артистларның Instagram аккаунтларын күзәтеп барабыз, дуслар. Хит парад катнашучысы Анастасия Макарованың Instagram сәхифәсен ачып карасак, анда җырчының берсеннән-берсе матур фотолары урнашкан. Ышанмасагыз кирип карагыз. Дөресен әйткәндә, фотолар астында ни язылганы безгә мөһим түгел, ә менә фотолары искиткеч. Bana yazsın negatiler, sen yaşarlı bir krak. Yaktı izlep onğa soğan qarayım, yalma yaşa sirak. Yalma yazsın negatiler, jil bezaksin bir krak. Bir bulsa da Şayarasın ellerdiler, azrak şamman kirek, Mena yarık kızık eydim deyip şayarmasın yürek. Yalmayasın negadiler, jil bezaksin bir krak. Bir bulsa da kaderlerge koşak, mağmayuna girek. Yalmayasın negadiler, jil bezaksin bir krak. Bir bulsa da mumsu izler aşağı, yalmayışa kirek. Студиябызда кунакта, дуслар, җырчы Рамилә Хәйретдинова. Сәлам, Рамилә, хәлләр? Исәнсез Илгәрәй, бар да әйбәт, Аллага шөкер. Шундый тыйнак кына тавыш белән без башлап җибәрдек әңгәмәне. Алайса мин дә шаярга алып барырмын инде бүген. Оялмай да рәхәтләнеп бер аралашып алыйк әле синең белән. Бер дә аралашкан юк, дөресен әйткәндә, шулай бит. Менә сез Рамил белән эстраданың күркәм дуэты дип беләбез. Бөтен эштә язылган шулай, үзем дә күзәтеп барам. Гомумән, Рамилнең хатыны булу авыр түгелме?
Юк, бер дә ауыр түгел. Рәхәт кенә, ул акыллы, тәрбияле, иманлы кеше. Юл куя белә, шуңа күрә миңа җиңел яшәргә аның белән. Әле бер әңгәмәдә язылган Рамил инде әйткән бу әңгәмәдә Рамилә мине яратмады, йөрергә дә теләмәде, әрсезлегем аркасында өйләндем дигән. Кайсы ягы белән ул сине җәлеп итте? Яратмадым дигән сүз инде тиңгәл килеп бетми дәреслеккә. Ничек дип әйтим, ул бик акыллы, тәрбияле, әйбәт. Башта инде бер аралашудан теге гашыйк булмыйсыңдыр инде ул, әзрәк теге карыйсың, күзәтәсең, аннары аралаша башлагач кына ничектер күңел тартыла башлады, йөрәк аннарсың әйтә, Рамилә, туктале син торып тор. Нинди матур егет, шибәр егет. Шулай бит? Менә үзем сөйләп бирдем, күрәсезме? Менә шулай кирәк эшләргә дуслар. Иҗатка килгәндә репертуар сайлау белән кайсыгы шөгыльләнә? Икебез бергәләп, уртага куеп, уртак фикергә килеп, башта җырның сүзләрен карыйбыз, аннары көен карыйбыз, аннары инде әлбәттә аранжировкасына өстенлек бирәбез. Булдымы шундый чираклар, җырны язырасың, эшлисең, эшләп бетергәч, уйлыйсың аннары. Бу җырны ник алдык инде без? Бу бит безгә туры килми. Юк, андай чираклар булганы юк. Юк, минем булганы бар, шуңа күрә әйтәм. Бирок киләсе клибыгыз кайда төшереләчәк, гомумән көтеләме яңа клиплар? Тиздән бик матур җырга Айдар Алмаз Юнусовлар язып бирде, бик матур җыр. Башкортстаннан инде алар беләсездер. Ул җыр менә әзерләнеп килә. Шушы матур көннәрдә җылыткач, бәлки берәр әйбәт клип төшербез. Алла берсә. Димәк, әлеге егетләргә ялкынлы кайнар сәламнәр җиткереп, теләкләр көтеп калабыз синнән. Барыгызга да, Мәйдан каналын караучыларга, барлык тамашачыларга, дусларга, туганнарга иң беренче чиратта сәламәтлек телим. Исәнлек, саулык телим, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы, мәхәббәт һәм әлбәттә яхшы кәеф телим. Бирбишне. Ава, хәзер клип дуслар, киттек. Belki el
Bu minutlarda dostlar Rüstem Nasibulлин яңа татар җыры конкурсының гала концертында катнаша. Bu конкурска барлыгы 347 җыр кабул ителгән. Шуларның 28-е концертта яңгырашак икән. Җиңүчеләргә достлар 50 мең сумнан 200 мең сумга кадәр акчалата бүләк тапшырылачак икән. Рөстәмгә уңышлар телик. Исердім мен ақыры махаббаттан, сені көргәч шаштым ақылдан. Әллә син фәрештәм, пар қанатым, сені көріп яздым хушымнан. Урладың син айлы түннәрімнен, әттің бик жаным бұзылардың. Әллә инде сихірләді мине қарашыларың сірлі күзләрің. Biz sana күпме әйттек. Бу объект безнеке. Син аңламыйсың. Бу тормышта барыбызга да җитә. Кысылма. Еңеләдім мен сені яз гүліне, сен бит минем ниче бүртегем. Назлар бердің жанға, бүтін иттің, ялғадың сен йөрәк китеген. Tünlerimden ettin bit canım buzuların. Hələ indi sihirledin indi paraşıların sırlı güzleri. Sırlı güzel
күзелерім Орладың сен айлы түнлерін Өттің бит жаным бұзылғаным Әллә инде сихірләді мені Қарашыларың сірлі күзелерім Қарашыларың сірлі күзелерім Достар, бізде бүгін қонақта өзіншәліклі жыршы қызыбыз Альбина Абрамова. Альбина, сәлем. Қайырлы күннәр, исәнмісіз? Нешік кәйіфләр сенің? Исән сау келіп жеттің бі? Аллаға шүкір, барсы да яқшы. Міне, достар, енді әйдәлі, міне, қарап тұрам да екеуішләп келгенсіз, Субханалла, Субханалла, Субханалла деп әйтек әлі. Ғайла тұрмышы нешіксің өзіңе, ұшый ма? Ғайла тұрмышы Аллаға шүкір бір келеш. Ерін күнләшіп қоймаймысың, барып сәхнә кішісі енді ол, внимание көбірәк тәләп етілә деп әйтек мұсың? Yok, бізде андай бір yok, күнләшу дегенә бір ғұман yok бізде. Бір-бірімізін аңлайбыз, ол мен аңлайым, мен аңлайым, шуан күрә. Һәм инде иң мөһиме үз бір-біріңні ишетә белү кирәк, шулай бит, ишетәсендер. Әлбәттә. Иҗатыңда нинди яңалыклар? Әйдә, сөйләле безгә. Күптәннән булган юк бездә. Ижатқа келгәндә, менә без сентябрь айында гына өр-яңа җыр яздырдык. Ул да булса Ак кышлар сөю дип атала. Һәм инде шулай ук без өр-яңа проект өстендә эшләдек. Менә әлеге проект тиздән чыгачак. Ого. Тамашачылар инде әлеге проектны тиздән күрә алачаклар. Әлегә сер булып калсын, барсын да әйтеп бетермибез. Инстаграмга язылыгыз, дуслар. Барлык яңалыкларда шунда чыгачак. Менә, дуслар, әлеге проектның серен ачасыгыз килсә, Альбинаның инстаграмына язылыгыз. Барысы да шунда язылачак, мәшәллах. Син кайсы авторлар белән эшлисең? Менә без күбрәк инде менә Альфред Икшембетов белән Альфред Икшембетов һәм Гөлфия Шакирова һәм Альбина Раджаб. Үч автор булып чыган. Автор, әйе. Ну, күбрәк Альфред Икшембетов белән эшлибез. Һәм инде әлеге авторларга ялкынлы кайнар сәламнәр җиткерәбез без, шулай бит, Альбина? Бик зур рәхмәтемне җиткерәм шәхсән үземнең исемемнән. Афәрин. Әйдәле, үз теләкләреңне әйтеп узсаң мәйданларга һәм инде үз тамашачыларыңа. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең барчагызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, имин бәрәкәтле тормышлар насип булсын. Һәрбер туган көнебезгә Аллага шөкер дип яшәргә Ходай насип итсен барчагызга да. Амин, амин. Хәзер клип, дуслар. Аккышлар күлләрдә булмыйлар, чүлләрдә яшиләр матурлык таратып, назларга куянып, бәхеткә төренеп, сөюнең хисләрен таратып, сөюнең белесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Аккышлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккышлар парларын саклыйлар, ярларын бер-берсен кадерләп сөяләр. Алардан хис алып, сөюдән көч алып, парларда ярларын сөярләр. Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен бар.
бар булып иң матур яр булып җитегез тормышның үренә сокланып калырлык үрнәкләр алырлык бар булып гомернең түрендә сөюнең төпенесен иң назлы җылысын барларга телимен барсын ак кошлар сөюен тугрылык булуын саулыкның бәхетнең барысын ак кошлар сөюен тугрылык булуын саулыкның бәхетнең барысын саулыкның бәхетнең Бу атнада кышның иң салкын көннәре булгандыр мөгаен. Татарстанның кайбер районнарында һава температурасы хәтта 38-40 градуска кадәр күтәрелде дуслар. Менә бу көннәрдә Ләйлә һәм Рөстәм Галиевләр Кыгалымга барып кайткан икән. Беләсегез килсә, дуслар, анда 45 градус салкын булган. 45. Бигрәк салкын бит. Кыш быел бүтән барлыгын күрсәтте, шулай бит. Кары да яуды, салкыны да булды һәм урыннары белән җибетеп тә алды. Без бу дөньяга ялгыз килмибез. 100 миллион кеше арасында безгә бик якыны бар. Һәм без аның белән һичшиксез очрашырбыз. Тормыш юлы белән бер дә китми торган тойгы белән йөрибез. Менә хәзер очрашырбыз кебек. Инде ничә тапкыр сине төшемдә күрәм. Тик мин уяу булганда да синең янымда булуыңны тоям. Кайчагында әйтерсең, янәшәңдә узасың, тик шул ук мизгелдә югаласың. Бәлки, без синең белән параллель дөньяларда һәм табу өчен миңа бер генә адым ясарга кирәк. Без ниһаять бер-беребезне табарга тиеш. Без икәү бергә булсын өчен. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син Худайдан миңа бирелгәнсең син Гомерлеккә сайлап алынган язмышым Син минем барлыгымны белгәнсең син бәхетемне җиргә килгәнсең син таңнарымны каршы алучы кояшым икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә икәү бергә гомерлеккә икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә икәү бергә гомерлеккә Мин
Кавышканыбыз biz мәңгегә. Икәү бергә, икәү бергә, гомерлеккә. Икәү бергә, бу гомердә. Кавышканыбыз biz мәңгегә. Икәү бергә, икәү бергә, гомерлеккә. Икәү бергә, икәү бергә, гомерлеккә. Егерме февраль көнне популяр җырчы Алсу Фазлыева туган көнен билгеләп үтте, дуслар. Бәхетле балачак бүләк иткәнгә, матур киләчәккә юл күрсәткән әти-әнием алдында баш иямди Алсу. Без дә инде әлбәттә Мәйдан каналы белән берлектә Алсуны чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете һәм иминлек телибез. Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яшь вакытлар ике түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каян да китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. дөрес микән, түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекелән шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, үзең беләсең. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши
Казан егетләре яшьлегемә кайтам исемле яңа җырларына бик матур клип төшергән. Клипта студия мөхитен кертергә тырыштык. Җыр яздыру, җыр өстендә эшләү күренешләрен күрергә мөмкин. Клипта шулай ук авыл, яшьлек чагылышлары да булачак ди төркем солисты Радик Шарафиев. Без исә яңа клипны лайыклы хитта көтеп калабыз. Килештекме? Бүген туй, сез бәхетле пар. Изге теләк тели дуслар, туганнар. Ак бәхетләр сезгә юлдаш булсын. Шатлан җырла бәхетле барда. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда. Яшьләр өчен күтәрик әйдә дуслар. Шатлан бие, җырла уйна көр. Алтын туйга хәтле безне бәйләсен гомер. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Белсен барда, әйдә күңел ашыгы ялма. Күңел ашыгы ялма. Җитмәс төсле җир шарыда, зур бәйрәм бездә гөрләп туй бара. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда. Бу атнада ватанны саклаучылар көне булыбызды дуслар. Инде үземнең исемнән һәм инде әлбәттә мәйдан исеменнән чын күңелдән әлеге бәйрәм белән ир-егетләребезне тәбрик итәбез. Менә Ринас Шихаповка килгәндә, ул армиядә хезмәт итмәгән. Ләкин дуслар, хәрби әзерлек узган ул. Ул булай дип сөйләде. Университетта укыганда хәрби кафедра бар иде. Шунда полигоннарга алып чыгып, мылтыктан атарга өйрәттеләр. Бер ай әле без палаткада яшәдек. Армиягә барырга кирәк дип уйлыйм, чөнки ил саклау ул үз өеңнең, үз гаиләңнең тынычлыгын саклау диде Ринас Шихапов. Һәм әйдәгез әле бергәләп аның клибын карабызык. Бәхетләрне аз дияләр, бәхет безнең очрашу. Күзгә карап мәхәббәтнең бар серләрен аңлашу. Әйдә әле, кара әле, шул серле күзләремә. Мәхәббәтемне тойганда
Ник яшәргә моңаеп, ник яшәргә моңаеп, ник яшәргә моңаеп. Яшел үлән карлы буран, ләйсән яңгыр көзге җил. Бер нәрсә дә карамыйча яннарыма иркәм кил. Әйдә әле, кара әле, бездәй бәхетле көннәр. Кавышкачта бетәр әле, моңаеп йөргән көннәр. Әйдә әле, кара әле, бездәй бәхетле көннәр. Кавышкачта бетәр әле, моңаеп йөргән көннәр. Әйдә әле, кара әле, бездәй бәхетле көннәр. Кавышкачта бетәр әле, моңаеп йөргән көннәр. Кавышкачта бетәр әле, моңаеп йөргән көннәр. Раил Гызатуллин исә хәрби хезмәтне Казан каласында узган икән. Моннан 10 ел элек эчке гаскәрләрдә хезмәт иттем. Казан урамнарын сакладык, футбол, хоккей уеннарында сакта тордык ди. Менә бит кайда ул хезмәт иткән дуслар, Хезмәттәшләрем белән бүгенге көнгә кадәр аралашып яшибез ди Раил Гызатуллин. Синсез генә көн яктысын тоймый җаным. Син булмасаң үтмей көнем, тумый таңым. Яумас кары, исмәс җиле яңгырлары. Әй Ходаем, парлый итче ялгызларны. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Синсез тормыш минем өчен далага ди. Шул далада мин үземдә тере ятим. Яшәтергә, яшнәтергә тик син кирәк. Яшәү кеше минем өчен тик син димәк. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөньям. Генә шынга ашмас теләкләре. Җир йөзендә шул кадерле кирәкләре. Син булмасаң туктар гомер, туктар вакыт. Минем өчен синсез яшәү җирдә артык. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөнья. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөнья.
Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышың, син табышың, син бар дөнья. Син язмышың, син табышың, син бар дөнья. Дуслар, безнең кунагыбызны каршы алыгыз. Татарстанның атказанган артисты Алсу Ибраһимова. Исәннәрмесез, Алсу ханым? Сәлам, исәнмесез Илгәрә? Мин шиксез шатмын. Кабат сезнең белән очрашуыма. Ничек хәлләрегез сезнең? Аллага шөкер. Бер киегенә. Бик Сез сау әйбәт. килеп җиттегез. Бик әйбәт. Менә бүгенге көндә кайларда эшләп йөрисез сез? Сөйләп алыгыз. Бүгенге көндә шул Казан үзебезнең республика тирәсендә, әлбәттә үзегез беләсез нинди хәзер вакытлар. Ә инде менә элек эшләгәнем инде Мәскәү, Петербург, Кыргызстан, Казакстан, Кытай, Польша булды, Болгария булды. Узган атналарда без аларны искә төшереп алдык. Чыннан да әйе. Менә сез булмаган ил юктыр ул гомумән. Нинди генә фестивальләрдә катнашмадыгыз? Ши җирдә халык җырлары яңгырату ничегрәк ул гомумән? Бик дулкынландыра, әлбәттә. Чөнки андагы тамашачы бик рәхмәтле дип әйтәм инде, бик. Һәм шулай да теге синең телеңне белмәгән тамашачы әлеге җырларны тыңлаганда барыбер каушатады, шулай бит. Белмисең ничегрәк каршы алырлар, ничегрәк аңларлар бу җырларны. Менә безнең татар моңын анда ничегрәк аңлыйлар соң гомумән? Бик яхшы аңлыйлар, анда бит үзебезнең татарларыбыз яши. Шулай. Үзебезнең милләттәшләребез. Чөнки менә Петербургта бик аңламасалар да татарча, татар җырларын бик якын итәләр. Юк, Россия Федерациясендә генә димим, гомумән менә чит илләрдә булдыгыз, шулай бит? Әйе. Кайда булдыгыз әле? Кытай? Кытай, Польша, Болгария, анда сөйләшәләр татарча. Бармы татарлар? Субханалла. Сезгә ялкынлы кайнар сәлам, безне карасагыз, менә шул. Сәлам. Сәлам. Алга табада нинди чараларда катнашырга җыенасыз? Алга таба. Бәлки, Алла бирсә тиздән Казанда сезнең сольный программагыз булыр. Юк, Әлмәткә, менә Әлмәткә юл тотам. Һәм дә инде Мәскәү. Әлмәт, Мәскәү, тиздән Алла бирсә күрерсез концертларны. Һәм инде үзегезнең Instagram турында сөйләп алыгыз әле. Мин аны кичә генә ачтым. Афәрин. Вакытым юк иде, аның белән шөгыльләнергә. Дөрестән дә кемнең вакыты күп, дуслар, Instagramда утыра, кемнең вакыты юк, ул Instagramда утырмый, шулай бит? Белмим. Һәм мәйданларга сездән теләкләр. Мин Мәйдан каналына бик рәхмәтлемен, бик ихтирам итәм ул каналны. Чөнки менә минем клипны бик озак вакыт, бик күп еллар күрсәттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм дә инде зур уңышлар телим. Димәк, тамашачылар яраткан әлеге клипны, менә шул. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Инде алга табада очрашлар булып торсын инде. Ә хәзер, дуслар, клип. Күреп ынытылган, күпме йөзләр чыккан исемнән, күпме сүзләр киткән хәтеремнән, син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, минутлык хискә исердем. Айнадымны сөенеп уялмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, минутлык хискә исердем. Айнадымны сөенеп уялмыйча, тагын сине искә төшердем. Йөрәгемне вакыт утыргансың, башкаларга анда урын юк. Күңелемдә синнән бүтәннәргә сөям дигән назлы җыр юк.
Нишә тапкыр гүзәлләрне күреп, мин утлы хискә исердем. Ойладым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. La la la, la la la, la la la, la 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 la. Oyladım da seni duya almışa, tağın seni iske düşürdüm. Ben atılgan, küpme gözler çıkan izimden, küpme sözler gitken hatırımdan, sen kaman izimden. Nişe tapkır güzellerine görüp, minutlu hizga isirdim. Oynadım da sünüp duyanmışa, tağın seni iske düşürdüm. Nişe tapkır güzellerine görüp, minutlu hizga isirdim. Oynadım da sünüp duyalmışa, tağın seni iske düşürdüm. Oynadım da sünüp duyalmışa, tağın seni iske düşürdüm. Tağın seni iske düşürdüm. Seni iske düşürdüm. Seni iske düşürdüm. Nihayet dostlar, barımızda kütken mizgilge kelip jittik bit. Min fevral ayının jingüşüsün ilan eterge әзірмін dostlar. Siz әзірмі? Demek kanefilerinizge tağında jaylabırağı oturağız. Hem de siz bergen көп sonlı tavuşlar neticesinde fevral ayında Алсу Ибрахимовның күпме күзләр күреп ырытылган җыры лайыклы хит булды дуслар. Шын күңелдән Алсуны котлыйбыз. Әйдәгез әле алкышларны аңа биригәле. Әмин исә дуслар, сезнең белән яза кадәр сау булашам. Юк инде, әллә ни заккатты гөллә, ни бары бер атнага гына. Инде бер атнадан соң дуслар, сезне яңа унлык, яңа клиплар көтә. Иң мөһиме онытмагыз, Мәйдан каналын карарга һәм яраткан җырчылар өчен нишләргә әле? Тавышлар бирергә, сау булыгыз, иң изге теләкләр белән сезнең илгәрәй. Пока-пока. Парам-парам-пам. Пам-пам.